Конституция дәүләтнең төп законы, Россиянең бөтен хокукый системасының нигезе. Илебез шушы закон нигезендә яши. Аны кабул итүгә быел 30 ел тулды. Әлеге вакыйга уңаеннан район башлыгы Альберт Хуҗин Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә укучылар белән очрашты. Ул вакытта кабул ителгән конституция, ул кешенең, безнең Россия халкының тормышына бик тыгыз бәйләнгән һәм ул дөрес кабул ителгән. Чөнки безнең бүген белем ала алабыз. Инде кайсы тармакка гына карама, белем, здравоохранение, эш буенча эш тәэмин ителәр һәм башкалар алар барса да кулланыла. Бик матур яшибез, Аллага шөкер. Ул яшәүебезнең төбе менә шул конституциядә ясалган. Мәктәптә узган чаралар укучыларның гражданлык позициясын билгеләүдә мөһим роль үти. Мәктәпнең 10нчы сыйныф җитәкчесе җәмгыять белеме һәм тарих фәннәрен укыта. Ватанпәрвәрлек тәрбияләү укыту тәрбия процессында төп урынны алып тора. Шушы бәйрәм көнендә без 10нчы сыйныф укучылары белән тәрбия дәресе үткәрдек. Һәм тормыштан алынган мисаллар белән үзебезнең хокукларыбызны, бурычларыбызны тагын бер кат барладык. Һәм шушы хокук бурычларны белү безнең өчен бик мөһим икәнен аңладык. Без Конституцияны 9нчы класстан бирле җәмгыять дәресләрендә үтәбез. Без үзебезнең бурычларыбызны һәм хокукларыбызны белеп үсәбез. Дөньяда тотрыксызлык арткан, деструктив идеологияләр һәм хәрәкәтләр таралу янаган чорда ныклык һәм берләшү аеруча әһәмиятле. Илебезнең төп законы әлеге мөһим эшнең нигезе. Законны һәм бер-беребезнең хокукларын хөрмәт итеп яшик. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.